Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Түрі хайкел, ознакайлылар агачлар утыртты. Шушы утырткан агачларыбыз мотор итеп үсеп кетсеннәр, безгә яшеллек биреп торсыннар, күңеллелек биреп торсыннар. Грациоз Креш, икиз гимнаст созвездие йылдызлык турнирында катнашты. Как гимнастка полностью себя покажет, так ее и оценят. Хоккей триумфы. Юбилейный спорт сарайында Татнефть профсоюз кубогына финал матчлар узды. Мәртәбәле кунаклар уенчыларны котлады һәм иң яхшы спортчыларны һәм призерларны билгеләде. Бүген татар халкы зур югалту кичерә. 89 яшендә Татарстанның халык язучысы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Клара Булатова вафат. Клара Гариф кызы 1936 елның 18 мартында Татарстанның Сарман районы Татар Карамалысы авылында туа. Казан дәүләт университетының татар теле һәм әдәбияты бүлеген тәмамлый. Уку белән бергә иҗат эшен дәвам итә. Университетны тәмамлаганнан соң Әлмәт районының Яңа Кәшер урта мәктәбенә тел әдәбият укытучысы булып эшкә килә. Гомернең 40 елдан артыгын ул балалар укытуга багышлый. Тәҗрибәле укытучы буларак аңа РСФСР Мәгариф министрлыгының укытучы методист һәм Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исемнәр бирелә. Клара Булатова дистәдән артык шигъри китап авторы. Шагыйрәнең күп кенә лирик шигырьләренә Татарстан һәм Башкортстан композиторлары тарафыннан көй язылган. Иҗади бүләкләре арасында Рафаэль Төхвәтуллин һәм Сәҗидә Сөләйманова исемендәге премияләре дә бар. Клара апа әле Луч телекомпаниясендә җомга тапшыруның нигез салучысы да. Ул аны 10 ел дәвамында чыгарып килә. 2015 елда Клара апа Тукай бүләген ала. 2019да Татарстанның халык язучысы дигән мактаулы исемгә лаек була. Клара апа Булатованы Яңа Нәдер авылы зиратында җирләделәр. Аңа 89 яшь иде. Луч телекомпаниясе мәрхүмәнең туганнарының, якыннарының тирән кайгысын уртаклаша. Сөекле язучыбызның урны җәннәттә булсын. Дәвам итәбез. Кичә Әлмәттә озагы үлем белән тәмамланган юл транспорт һәлакәте теркәлгән. 15:35-тә 1989 елгы ВАЗ автомобиле йөртүчесе беренчел мәгълүматлар буенча Герцен урамы буйлап шоссейны ягыннан Ломоносов урамына таба хәрәкәт иткәндә куркынычсыз тизлеген сайламый. Юл метеорологик шартларны исәпкә алмыйча каршы як полосага чыга һәм электр үткәргеч линиясе терәгенә бәрелә. В результате дорожно-транспортного происшествия водитель от научных рам скончался в карете скорой помощи. На месте работают сотрудники госавтоинспекции. Госавтоинспекция призывает всех участников дорожного движения неукоснительно соблюдать меры движения. Охшаш авария Герцен колхоз урамнары чатында инде булганы бар. 2022 елда каршыдагы баганага Жигули бәрелеп, аның йөртүчесе шулай ук һәлак булган иде. Бүген Әлмәттә җәяүлене бәрдерүнең чираттагы очрагы теркәлгән. Инцидент Герцен урамындагы 80А йорты янында була. ЮХИДИ мәгълүматлары буенча ел башыннан шәһәрдә җәяүлеләрне бәрдерү буенча 7 очрак теркәлгән инде. Барлык очракларда да җәяүлеләр төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр алган. Инспекторлар юлларда сак булырга, автомобиль йөртүчеләргә дә, җәяүлеләргә дә юлда йөрү кагыйдәләрен төгәл үтәргә чакыра. При переходе дороги и движении по обочинам или краю проезжей части в темное время суток или в условиях недостаточной видимости пешеходам рекомендуется в населенных пунктах обязаны иметь при себе предметы со световозвращающими элементами и обеспечивать видимость этих предметов водителям транспортных средств. Уважаемые водители, госавтоинспекция призывает и вас быть внимательными к пешим участникам дорожного движения, особенно при неблагоприятных погодных условиях и в темное время суток. Заблаговременно снижайте скорость перед пешеходными переходами. Особую осторожность следует проявлять в местах, где вероятно появление детей на проезжей части.
Әлмәттә безопасное колесо муниципаль бәйгесе узды. Онда түрлі мәктәпләрдән 20 яшь хәрәкәт инспекторы командасы катнашты. Шара укучыларның юл хәрәкәте кагыйдәләре һәм юлларда үз-үзләрен куркынычсыз тоту күнекмәләр турында белемнәрен арттыру максатларында үткәрелде. Вы цвет, вы пример для наших всех школьников и города, и нашего села, муниципального района. Еш хәрәкәт инспекторлары иҗади конкурста юл хәрәкәте кагыйдәләрен һәм тормыш иминлеге нигезләрен белүдә. Беренче ярдәм күрсәтү теориясе һәм практикасында дөрес ориентлашуда көч сынаштылар. Когда знак висит такой, тут не шагу, сразу стой, а полоску поле снять, то разрешает зашагать. Команда һәм шәхси беренчелектә җиңүчеләр кубоклар, дипломнар, призларга лаек булды. Мактаулы беренче урында ЦДЮТ хәрәкәтенең һәм Новоникольск мәктәбенең яшь инспекторлары командалары. Бәйге җиңүчеләре Әлмәт командасы исеменнән Түбән Кама шәһәренең Кама Артек лагерендә чыгыш ясаячак. Ознакай муниципаль районында Хәтер бакчасы халыкара акциясы кысаларында агачлар утыртылды. Чараны оештыручылар булып экология илкүләм проекты кысаларында Россия Федерациясы табигать ресурслары һәм экология министрлыгының һәм федераль урман хуҗалыгы агентлыгы ярдәмендә Хәтер бакчасы оешмасы. Җиңү полководецларының Хәтер фонды, җиңү волонтерлары һәм урман волонтерлары бөтен Россия иҗтимагый хәрәкәте тора. Әлеге чара шәһәрнең Монолит микрорайонында узды. Яшелләндерү чарасы безнең төшерү төркемендә күзәтте. Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Хәтер бакчасы акциясы инде 6 ел рәттән уза. Быел ул бөек җиңүнең 80 еллыгына багышлана. Чарада Азнакай урманчылыгы һәм урман хуҗалыгы белгечләре, территориаль иҗтимагый үзидарә рәисләре, мәктәп укытучылары, укучылары, микрорайон халкы катнашты. Утыртылган һәр агач ул тере һәйкәл. Менә шундый лозунг астында эш башкардылар катнашучылар. Экология һәм ватаныбызның тарихи хәтерен саклап калу өчен эшләргә әзер кешеләр саны арта бара дип билгеләп узды шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Эльвир Габдрахманов. Бик зур рәхмәт, менә укучыларыбыз да катнашты. Шуңа күрә инде менә шулай агачлар утыртулар безнең дәвам итәчәк. Менә шы 80 еллыкка багышланган чараларны әле без тагын кабатлаячакбыз һәм инде барлык катнашкан менә үзебезнең халкыбызга бик зур рәхмәтебезне әйтәбез. Акциядә катнашучылар көче белән барлыгы 80 дәнә юкә үсентесе утыртылды. Бик матур акция булды. Шушы утырткан агачларыбыз матур итеп үсеп китсеннәр, безгә яшеллек биреп торсыннар, күңеллелек биреп торсыннар. Һәм шушы форсаттан файдаланып, барыгызны да якынлашып килүче 1 май бәйрәме белән, 9 май бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Акция алга таба да узачак. Утырту вакыты һәм урыны турында Хәтер бакчасы сайтында һәм Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министрлыгы сайтында белергә мөмкин. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луш, Әлмәт телекомпаниясе. Без бөек җиңүгә китергән 1945 елны искә алуны дәвам итәбез. 1945 елның 29 апреле, 1408 сугыш көне. 1945 елның 29 апрелендә 2 Белорус фронты гаскәрләре Анклам, Нойбранденбург, Лихен шәһәрләрен алалар һәм Мекленбург провинциясе территориясенә керә. Беренче Белоруссия фронты гаскәрләре Берлиндагы сугышларны дәвам итә. Беренче Украина фронты гаскәрләре Берлинның көньяк-көнбатыш өлешендә Вильмерсдорф шәһәр районының көньяк өлешен, Гогенцоллерндам мәхәлләсе округ юлындагы тимер юл станциясен алалар. Икенче Украина фронты гаскәрләре Чехословакиядә уңышлы һөҗүм сугышлары алып бара. Союзниклар гаскәрләре Мюнхеннан 28 чакрым ераклыкта була. Приморье Альплары секторында алар Италия ишегенә 80 километрга сузылган участокка чыга. Германия командованиесе вәкилләре Төньяк Италиядә немец көчләренең берсүзсез капитуляциясе турындагы актка кул куя. Бу көнне барлык фронтларда немецларның 110 танкы һәм үзйөрешле орудиясе, 79 самолеты юк ителә. Җиңүгә 10 көн калып бара.
Созвездие нәфис гимнастика турниры Әлмәт, Зәй, Түбәнкама һәм Лениногорскидан 200-ге якын гимнастны җыйды. Спортчыларның очрашу урыны Әлмәт физкультура килияте булды. Моторлык һәм спорт бәйрәмен безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Асох Мәҗанова дәвам итә. Иртәдән үк Әлмәт физкультура көллиятендә халык күп. Гимнастлар җыела, моторлана, турнирга әзерләнә башлыйлар. Гимнастларның яше төрле 3 яшьтән алып 15 яшькә кадәр. Ләкин аларның һәрберсе өчен ярышлар бәйле бетергесез тәҗрибә һәм үсеш бирә. Келәмдә гимнастлар 3 юнәлеш буенча чыгыш ясый. Бу гомуми физик әзерлек, предметсыз шәхси программа һәм предметлар белән индивидуаль программа. Турнир гомуми физик әзерлек программасы белән башланды. Анда гимнастлар рәттән 7 күнегү күрсәтте. Колесо, гимнастика, колязинку, даже бабочку, даже все спагат, даже все и угодно могу. Не нравится гимнастика. Сыгылмалылык, күнегүләрне үтәүнең чисталыгы, артистлык, гимнастика буенча турнир судьялары игътибарын нәкъ менә шуңа юнәлтә. Анастасия Гайсина балачактан ук гимнастика белән шөгыльләнә һәм бүген ул шулык спорт төрендә тренер. Аның сүзләре буенча ярышлар гимнастларга мәйданчыкта җайлашырга, судьялар алдында чыгыш ясарга өйрәнергә ярдәм итә. Ә олрак гимнастлар өчен бу хаталар өстендә эшләү ди ул. Судьи в совокупности смотрят на все. Хөкемдарлар барысына да карыйлар. Бу әлбәттә сузылган аяк һәм техника сакланырга тиеш. Кызлар бию белән катнашсалар, алар ничек елмая, шуңа игътибар бирәләр. Гомумән барысына да карыйлар. Катнашучы үзен ничек күрсәтә, аны шулай бәяләчәкләр. Как они улыбаются, как они все делают, вот стараются, ну и как бы в целом всю картинку. Вот как гимнастку полностью себя покажет, так ее и оценят. Һәр юнәлеш тәмамлангач, турнирның җиңүчеләрен һәм призерларын бүләкләү тантанасы узды. Бу көнне һәр катнашучы медальләр, дипломнар, истәлекле бүләкләр һәм иң мөһиме тәҗрибә алып кайтып китте. Асох Мәҗанова, Рафаэль Сафин, Яңгыр вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Масы күләм хоккей сезоны тәмамланды. Ел көннәрендә юбилейный спорт сарайында республиканың көньяк-көнчыгыш бердәмешче хоккей лигасы ярышларының Татнефть профсоюзы кубогына финал матчлары узды. Иң яхшыларны любитель һәм спорт школьник дивизионнарында билгеләделәр. Вакыйганы без дә игътибарсыз калдырмадык. Бердәм эшче хоккей лигасы составында быелгы сезонда уеннар 4 дивизионда уздырылды. Студент, сельский, любитель һәм иң көчле категория спорт школьник. Барлыгы 35 команда катнашты. Атна дәвамында бронза призерлары билгеле булды. Төп матчлар якшәмбе көнне узды. Финалда любитель дивизионында система сервис һәм ЦОП командалары очрашты. Төп вакыт тәмамланганчы уенчылар даими һөҗүм итеп торды. Тик барыбер Селенага кадәр үз ягына берсе дә уңышны авыштыра алмады. 1-1 исәбе белән матчтан соңгы булитлар сериясы башланды. Көндәшләреннән аермалы буларак система сервис уенчылары 2 омтылышны да уңышлы тормышка ашыра алды. Тренера подсказали. Тренерлар миңа ышанды. Беренче шайбаны 18 номер астында Артур Гыйльманов кертте. Икенчесен кертүне миңа ышанып тапшырдылар. Тренерларыбыз бик яхшы, ничек дөрестеп барырга, кайсы яктан ыргытырга икәнен аңлатты. Мин алар куйган бурычны үтәдем һәм хәл иткәч голны кертә алдым. Я задачу тренера выполнил и получилось хороший гол. Иҗади остаханәләр, балалар өчен төрле уеннар, җиңел канатлар урам театры артистлары һәм Брайтон кавер төркеме чыгышы. Булар барысы да кунакларда бәйрәм кәефен тудырды. Спорт школьник дивизионының төп трофейы өчен Милләнефть һәм Әлмәтнефть командалары уйнады. Алар салкын бозда кайнар уен күрсәтте. Уенчылар әле берәүләрнең, әле икенчеләрнең кырында уйнады. Капкачылар батырларча капканы саклады. Нәтиҗәдә Милләнефть командасы хоккейчылары җиңү яулады. У меня сегодня двойной праздник получается. У меня вчера была свадьба. Я вчера женился. Поздравляем! Спасибо большое. Сегодня такое событие, это не передать словами. Все большие молодцы, все боролись до последнего. С победой, Миллионер!
Татарстан Көньяк Көнчыгышында хәвескәр хоккей сезонны төгәлләнүне билгеләгән сигналдан соң аңай йомгак ясалды. Мәртәбәле кунаклар уенчыларны котлады һәм иң яхшы спортчыларны һәм призерларны билгеләде. Татнефть профсоюзы рәисе Ревдар Хамадьяров бу лига ике мөһим вакыйгага 28 апрель Татнефть компаниясенең туу көненә һәм Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгына багышланган икәнен билгеләп үтте. Катнашчыларга медаль, диплом һәм кубоклар тапшырылды. Любитель категориясендә 3нче урында Татекс командасы, 2нче урынны бизнеска хезмәт күрсәтү үзәге командасы алды. Ә җиңүчеләр исеменә система сервис лаек булды. Спорт-школьник дивизионында 3нче урында Татнефть логистика, 2нче Әлмәтнефть, 1нче урында Милля нефть командасы. Татарстанның Көньяк Көнчыгышында масса күләм хоккей сезоны рәсми рәвештә тәмамланса да, җанатарлар ярышлар турындагы истәлекләр күңелләрне әле озак җылытачак дигән фикердә. Бүгінге шулар иде, мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.